Бүгін бәйрем, Абдулла Тукайыбыздың бүгін туған күні. Міне бүгін şu kadar көп кіші жиылған еді. Бұл нәрсені аңлатады. Біздің халық, татарлар, өзіміздің Абдулла Тукайыбызды ұнатпаймыз деген аңлатып, шушы бәйремге келіп, аларның үмітлері Абдулла Тукайның жырларын ишетіп, шигырьләрен тыңлап китергән җыелып. Шушы Абдулла Тукайыбызны ул аз гына яшәгән һәм дә күп тирән из калдырып киткән. Шуңа күрә менә без аны онытырга тиеш түгелбез. Аның жырларын, шигырьләрен сөйләп, үземнең минем хәсәслегем туды. Мин инде аны буыннан буынга шуны Абдулла Тукайны табышырга тиеш. Шуның өчен без шушы татар йортында Аллага шөкер тырышабыз. Үзебезнең концертларыбызда, үзебезнең чыгышларыбызда Тукайның җырларын җырлап, шигырьләрен сөйләп яшибез. Дөрес эшлибез һәм шулай булганда гына безнең Тукайыбыз яшәр һәм дә без bundan буынга күчерә алырбыз. Тукайыбызның инде менә аның максаты татар телен бетермәскә. Без шуның өчен монда һәм дә Тукайыбызның әйтеп калдырган сүзләрен онытмыйча үтибез. Рәхмәт.